Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Балалар мәктәпкә барырмы, юкмы, моны комиссия хәл итәчәк. Яршолыда белем бирү учреждениеләрен кабул итү башланды. Бәйләнгән оеклар, тәм-томнар һәм башкалар җылылык бүләк итәбез инициатив төркеме хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм партиясын әзерли. Җылылык артка шигенми, сулыклар янына ял итәргә баручылар саны арта. ГИМС хезмәткәрләре Чаллы елгаларында бәхетсезлек очрагына юл куймас өчен көн сайын рейдлар үткәрә. Белгечләр белән патрульга безнең төшерү төркеме дә китте. Сулыкларда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре күпләргә таныш. ГИМС хезмәткәрләре аларны ял итүчеләргә көн сайын кабатлыйлар. Белгечләр Кама һәм Тукай яр буендагы пляжда патрульлек иттеләр. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары әйтүенчә, алар елгадагы куркынычсызлык чаралары турында беләләр һәм белгечләрнең барлык тәкъдимнәрен үтиләр. Да, соблюдаем, тем более после такого случая в Мариэл. Но озера сейчас выезжаем, платные озера, где есть беседки. Вообще, на самом деле, мы не первый раз пришли. Ну, присматриваем за ребенком, то есть, чтобы не уходил далеко, в воду глубоко не заходил. И стараемся, чтобы вообще как бы на берегу был, потому что все-таки здесь не совсем оборудованный пляж. Бабушка с ребенком, она прежде всего ответственность несет не только за себя, но и за ребенка. Дәүләт инспекторлары билгеләп үткәнчә, соңгы вакытта республикада сулыкларда бәхетсезлек очраклары һәм һәлакәтләр арткан. Шуңа күрә рейдлар фаҗигага юл куймас өчен көн сайын үткәрелә. Мәсәлән, Чаллыда су куюны өчен иң куркыныч урыннар булып Элеватор тавы, Елга порты, Чаллы яр коттедж поселогы янында, яр буе зонасындагы 48-нче комплекс каршындагы урыннар тора. Вредными условиями для купания является наличие посторонних предметов в воде, неожиданный рельеф, который сразу приходит к глубине, ну и наличие подводных течений. Ну и сейчас появилась растительность, различные коряги. Естественно, все это может привести к причинению вреда здоровью и жизни. Постоянно порезы, травмы ног. Это постоянное. Это не бывает такого, чтобы не прошло хоть одного. Ну, ни один день дежурства, чтобы у нас кто-то не порезался. Хоть один человек у нас режется. Спасатели, ну, мы только, больше нет здесь, ни медсестер, нет, никого вообще, только мы и помогаем. Белгечләр һәм коткаручылар исерек хәлдә су куймаска һәм ерак йөзеп кертмәскә киңәш итә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Балалар мәктәпкә барырмы, юкмы, моны комиссия хәл итәчәк. Яршолыда белем бирү учреждениеләрен кабул итү башланды. Ревизорлар кабинетларның, җиһазларның һәм башка күп нәрсәләрнең торышын бәялиләр. Тикшерүчеләр белән 60-нчы мәктәпкә безнең төшерү төркеме дә барды. Ревизорлар ролендә башка мәктәпләрдән укытучылар, физика кабинетын бу тармак укытучысы тикшерә. Документлар һәм җиһазлар шул ук вакытта аның булуы гына түгел, ә кулланылышы да карала. Приемка это уже стала такой доброй традицией, мы каждый год ее проводим. Особо волнений нет, потому что все имеется и все оборудование для проведения экспериментов. Мәктәп 3 юнәлеш буенча кабул ителә. Беренчесе куркынычсызлык мәсьәләсе, сак предприятияләре белән килешү, сигнализация һәм дезинфекция чаралары булу. Икенчесе кышка әзерлек. Өченче юнәлеш барлык кабинетларны тикшерү, остаханәләргә аерым игътибар бирелә. Иногда дети получают травмы из-за неисправного оборудования. Может быть, молоток с трещинами и так далее. Все вот это мы проверяем. И заставляем учителей, чтобы они постоянно эти инструменты ремонтировали, обновляли. Вот. Ни в коем случае никакие трещины там быть не должны. Технология кабинетында комиссия барлык суырткыч системаларның төзек хәлдә булуына, электр плитәләренең эшләвенә һәм башка күп нәрсәләргә игътибар итә. 60-нчы мәктәптә проблема юк, тикшерү узылды дип санала. И вяжем мы, и шьем, и кулинарию проводим. У нас очень хороший кабинет для кулинарных работ. То есть девочки очень довольны. 60-нчы мәктәп 960 укучыга исәпләнгән, әмма биредә 2 сменада 1400-дән артык бала белем ала. Единственная проблема этой школы – это отсутствие ремонта. В классах есть небольшие трещины, необходим косметический ремонт. Наша школа функционирует с 1996 года, это здание было открыто. И с этого времени у нас окна, центральное отопление, оно не было заменено, потому что не было еще капитального ремонта. Но мы поставлены в очередь. Биредә киләсе елда ашхана, 2025 елда бөтен мәктәп капиталь ремонтланачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар.
Жылылық бүләк итәбіз инициатив төркімі хәрбилер үшін шираттағы гуманитар ярдәм партиясын әзірләді. Бұл бәйләнген ойықлар, тәмтумнар, яхшы тіләкләр белән хатлар һәм армия душы. Волонтерлар, ватанны саклаучылар үшін тагын нәрсәләр әзірләгән. Тылыра калдагы материалда. Һәр бер әйбер мәхәббәт һәм зур җаваплылык белән әзерләнә ди жылылык бүләк итәбез инициатив төркеме волонтерлары. Жылы әйберләр һәм тәмтыннардан тыш хатын-кызлар шулай ук коры душ ясыйлар. Бер очрашуда аларны 300 дәнәгә якын әзерли ала. Армейский душ состоит из мочалочки, которая с мылом. Затем это полотенчика, сухой душ это. Потом мы еще этикетку ставим, заворачиваем сейчас пакетик. И вот получается у нас такой армейский душ. Они одноразовые, да. Вот натираются вот этим полотенчиком, капля воды нужна, натираются этим полотенцем, то есть этой виходочкой. После этого сухим полотенцем смывают, и все нормально. Армия душы сугышчыларга кыр шартларында кирәк. Моннан тыш хатын-кызлар 5 метрлы ныклы баудан исән калу беләзекләре ясый башлаганнар. Волонтерлар әйтүенчә, аларны үрү җиңел. Бер беләзек ясау өчен уртача 15 минут вакыт кирәк. Солдат одевает на руку, носит как браслет, а когда ему нужно, он дергает вот за эту веревочку, получается, у него расплетается полностью браслет. 5 метров этой веревки выдержит 250 килограмм. То есть где-то что-то раненых перенести, что-то завязать. Жылылык бүләк итәбез инициатив төркеме волонтерлары ел дәвамында хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыялар. Бу чорда хатын-кызлар 5000 артык бәйләнгән оеклар җибәргәннәр. Активистлар туктарга җыенмый, чөнки алар үз ярдәмнәренең җылы әйберләр кебек үк сугышчыларны җылытуын тоялар. Азилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Капсулы для стирки Синергетик за 529 рублей. Казань-Экспресс. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е. Телефон 8 919 626 30 70. Продсклад «Победа». Луковые кольца. Прием детского невролога высшей категории Холговой Ирины Владимировны. Центр восстановительной медицины. Телефон для записи 91 05 85.